Исәнмесез, эфирдә аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә алтын юбилейга җиткән гаиләләрне зурладылар. Шәһәр паркында гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган бәйрәм үтте. Азнакайда Шатыртау җыены узды. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне илдә 2008 елдан уздырылып килсә дә, рәсми бәйрәмнәр исемлегенә Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә узган ел теркәлде. Калабызда бу бәйрәм бу ел 16-нчы тапкыр оештырылды. Аны спорт ярышлары һәм иҗади очрашулар белән билгеләп үттеләр. Лилия һәм Рамил Купаевлар районыбыздагы үрнәк гаиләләрнең берсе. Быел аларның кушылып гомер итүләренә 29 ел була. Безнең ничектер сизелмичә бик тиз генә үтеп киткән. Бәлки бәхетле булгангадыр дим, рәхәт яшәгәнгәдер. Менә ул бәхетне икәү булдырып була, икәү генә түгел әле, бөтен гаилә белән, туганнар белән. Во-первых, нужно уважать жену, это раз, любить, во всем поддерживать уж. Прошу вас ответить, готовы ли вы прожить вместе еще многие годы? Уважаемый Мурзия Мирзакетовна, прошу ответить вас. Да. Уважаемый Тузар Марданович, прошу ответить вас. Да. По вашему взаимному согласию и желанию, ваш золотой юбилей регистрируется. Тантанада гаилә юбилейларында кутладылар. Шул көннәрдә Мәрзия һәм Илтүзәр Мифтаховлар үзләренең алтын туйларын каршы алган. Алтын туйларын рәсми рәвештә кенәгәдә теркәгәннән соң алар үз тәҗрибәләре белән уртаклашып, яшь парларга үгет нәсихәтләрен бирергә ашыга. Любите друг друга, доверяйте друг другу. Цените, берегите. Тантанага җыелган Әлмәт гаиләләрен район башкарма комитеты гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе начальнигы Гүзәл Әмирова да котлады. Ул Әлмәтлеләрнең гаилә халәтенә бәйле кайбер рәсми соннар белән уртаклашты. В Альметьевском муниципальном районе с начала года мы зарегистрировали рождение 867 новорожденных, 460 мальчиков и 407 девочек. Двойное счастье постучалось в дом 10 семей, у них родились двойняшки. Радует, что в последние 5-6 лет мы уменьшаем количество разводов. Тантанада укытучылар гаиләләрен дә зурладылар, хезмәттәшләрен тәбрикләп, Мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская аларга озын гомер һәм үз шәкертләре өчен үрнәк булып калуларын теләде. Бәйрәм Әлмәт иҗат коллективлары чыгышлары белән дәвам итте. Бүген бәйрәмгә җыелган үрнәк гаиләләр үзләренең бәхетле яшәү серләре белән уртаклашты. Күпләренең фикерләре туры килә. Ул да булса бер-береңә яратырга, хөрмәт итәргә һәм кирәк вакытта дәшми кала белергә. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Көннең эссе булуына карамастан, бәйрәм калабызда көн буе дәвам итте. Безнең иҗат төркеме шулай ук мәдәният һәм ял паркында да булып кайтты. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган чаралар калабызда көне буена барды. Әлбәттә инде бу көннән калабызның мәдәният һәм ял паркы да читтә калмады. Биредә ял итүчеләр өчен киң программа оештырылган иде. Вдохновение бию түгәрәгә Әлмәт районы ветераннар советы каршында оешкан иҗат төркеме. Аны Гүзәл Идрисова җитәкли. Биредә 65 яшьтән өлкәнрәк ханым һәм әфәнделәр йөри. Бию теләп тә яшьлектә тормышка ашырылмал хыялларга илтә. Әлбәттә инде гаиләне ныгытуга сәбәп була ала ди Гүзәл ханым. Это поддержка, это стремление вперед, стремление жить второй жизнью молодости уже, потому что наша молодость прошла в одном ритме воспитания детей, а это наша жизнь, уже идет жизнь для себя. Гаилә учагын тергезү, аны саклап калу кебек үк мөһим. Шуңа күрә чарада Новая жизнь хәйрия фонды волонтерлары да бу темага игътибар юнәлтергә тырышты. Сегодня замечательное такое мероприятие, День семьи, любви и верности, и мы решили приуроченно к этому празднику провести несколько лекций с нашей молодежью, с нашим подрастающим поколением, с вовлечением волонтеров Альметьевска. И
Основная задача нашего проекта – это действительно сохранить семьи, и чтобы наше подрастающее поколение вступало в брак более осознанными. Бәйрәмдә Нефтче мәдәният сарайы коллективларда чыгыш ясады, шулай ук биредә балалар өчен төрле мастер-класслар, күңел ачу уеннары да оештырылган иде. Для наших горожан и для маленьких жителей в честь праздника Дня семьи, любви и верности подготовили небольшие мастер-классы от имени педагогов наших подростковых клубов, и поэтому всех рады видеть сегодня на нашем празднике. Мастер-классы представлены в виде бисероплетения, аквагрим, это рисование, живопись на асфальте, на картонных домиках, вот, и мастер-класс огород. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Россиядә укытучы һәм остаз елы уңаеннан кешелек бәхте сагында торган укытучылар белән таныштыруны дәвам итәбез. Чираттагы материалыбызның төп герое укучыларына канат куя белгән мәгариф отличнигы. Ширмешән районы Лашман авылының иң зур байлыгы аның кешеләре. Нәкъ менә шул авылга күренекле Гаяз Исхакыйның тамырлары килеп тоташа. Лашман Татарстан һәм Россиянең халык артисты Наил Шәһәддиновның туган авылы. Биредә танылган укытучылар, табиблар, җитәкчеләр туып үскән. Аларның булганлыгын авыл халкы үзләренең данлы мәктәп тарихы һәм аның укытучылары белән бәйли. Шул авылда тудым, шул авылда эшләдем, шул авылда кияүгә чыктым, шул авылда яшәдем. Менә 83 яшькә хәтле. Аклимә Юнус кызы Шәрәпова Ширмешән районы Лашман авылында 1939 елда туып үскән. Кечкенәдән балалар яратканга күрә укытучы һөнәрен сайладым ди ул. Хезмәт юлында туган авылы мәктәбендә училище тәмамлап кайтканнан соң башлый. Соңрак әлбәттә педагогика институтында да укып чыга. Балаларга ул химия һәм биология фәннәреннән белем бирә. Минем укучыларым, алар төрлесе, аларның арасында профессор да бар. Ибятов дигән профессор. Аннары инде Чирмешән редакторы Квадир, мәктәп директоры Фаиз. Күп инде аларны кая санап бетерәм мин. Алар күп, алар шул хәтле үземнең классымныкын гына әйтәм әле мин. Аклимә апа һәр вакыт диярлек 9-10 сыйныфларга җитәкчелек иткән. Ул чактан ук Лашман урта мәктәбе тирә-яктагы бердән-бер урта татар мәктәбе. Шуңа күрә биредә һәр вакыт 35-шәр укучылык, 3-4 параллель сыйныф, тырыш булдыклы буын балалары диебезкә ала һәрберен Аклимә апа. Балалар күп ул вакытта. Анда шул классымда 23 малай, 12 кыз иде. Шуның 25-се вузга кирде. Ул еллардан инде бит әле конкурс зурыйды. Шунда яхшы укыдылар. Кая барсам да инде апа дип кучаклап алалар. Ул елдагы укучылар алар менә дигәннәр. Мәктәп һәм аның укытучыларының көчле булуы татар телендә белем алу мөмкинлеге ди мәгариф отличнигы. Анда хәтта чит телдән дә белем биргәннәр. 3 бала әнисенең бер кызы укытучы һөнәрен сайлый, килене дә укыта. Оныклар арасыннан да әбиләре эзеннән китүчеләр булган. Әни әби кеше буларак та балалар тәрбиясе өлкәсендә олы тәҗрибәсе бар аның. Тәртип булсын өчен иң башта үзеңнән башларга кирәк ди Аклимә апа. Баланы бер кайчанда оршырга ярамый. Икесиләргә мин үзем шулай булдым. Бер кат әйтәм, bir кат белән тыңламый икән, икенче кат әйтмим. Ул борчыла аның өчен. Икенче кат әйтмәгәч, әни икенче кат әйтмәгәч. Класста да шулай идем. Килеп керәм. Алар бит инде укытучы килеп кергәч тына инде анда 35 бала. Мин аларга бер генә кат әйтәм. Бер генә алар шуннан ук сизенеп алалар. Шул бер ике катның эчендә бер кат әйтәм. Шуның белән инде алар минемчә булып китәләр иде. Аклимә апа Шәрәпова әле бүген дә сафта. Хәзер инде ул башына ак яулыгын япкан ак әби булып Лашман авылы халкының хөрмәтен казана. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә 2023 елда нефть институтын тәмамлаучыларның чыгарылышы узды. Тантаналы чарада 178 бакалавр һәм 48 магистрга дипломнар тапшырылды. Быел 32 кеше институтны уку отличнигы булып бетергән. 2023 елның 2 магистры һәм 2 бакалавры укудагы уңышлары өчен иң яхшы исеме белән югары уку йортын тәмамлаган. Шәһәр тарихының аерылгысыз өлеше булган югары уку йортын тәмамлаучыларны район җитәкчелеге дә тәбрикләде.
И этот путь, который прошел город Альмейск от маленького рабочего поселка до одного из самых лучших сегодня городов нашей страны, самых благоустроенных городов нашей страны, он прошел вместе с нефтяным институтом, когда-то образовавшись отделением Губкинским, дочерним факультетом и самостоятельным институтом. То, что сегодня мы видим, эти города, эти улицы, наши дороги, объекты, парки, скверы, это все создано выпускниками в большинстве своего института, их идеями, их трудом, их силами. Татарстанда Milli Beyramlar Marafonu devam ite. Bu yollarda Loyish rayonunda Всероссийский день поля, bütün Россия 40 күні, илебез авыл хуҗалыгы казанышларының иң зур күргәзмәсе узды. Яшел Үзәндә славян мәдәниятенең Иван Купалы бәйрәме үтте. Әлки районында исә Чуашлар уяуны бәйрәм итте. Ә күрше Ознакай районында Төрки халыклар фестивале узды. Шатыртауда җыен дип исемләнгән бу бәйрәмдә республиканың төрле район һәм шәһәрләреннән, Башкортстан Республикасыннан, Самар һәм Оренбург өлкәләреннән 50 фольклор төркем катнашты. Тау итәгендә узган фестивальне безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Мәгърур Шатыртауында бүген искиткеч бәйрәм гөрлей. Мондый чара инде районда 2014 елдан бирле үткәрелеп килә һәм елдан-ел зур колаш ала бара. Быелгысында исә 42 район һәм шәһәрдән иҗат төркемнәре катнаша. Халыкара дәрәҗәгә күтәрелгән Төрки халык фестивалендә быел барысы 600 кеше катнаша. Монда төрле милләт вәкилләре чыгыш ясый. Бұл шарага без быел беренче тапкыр килдек. Бик матур оештырылган, безгә бик охшаны, төрле яктардан халык, милләттәр менә күренеп тора, йыелган. Бәйрәм тарихи күренешләрне чагылдырган театральләштерелгән тамаша белән башланып китте. Чатыртау итәгенә җыйналган халыкны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, әлеге фестивальнең милләтләр арасында дуслыкны ныгытуда ролен ассызыклады. Быел гореф-гадәтләр һәм милләтләр елы бит инде шул уңайдан шундый зур бәйрәм үзебезнең традицияләребезне маска күрсәтергә, яларыбызны күрсәтергә, ул инде безнең бурыч. Фестивальнең дәрәҗәле кунаклары Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Хәкимҗанов, татар халык әдипләре Марсель Галиев, Газинур Мурат. Ул елдан-ел тагын да матурлана. Аның күләме арта, дәрәҗәсе арта, монда килгән халыкның, коллективларның саны арта. Ул шуннан да менә моның кыйммәтлеге, үзенчәлеге бу бәйрәмнең ул менә чын рәвештә халыкчан булу. Бәйрәмдә төрки халыкларының кул эшләре осталарының күргәзмәләре, милли ашлары күргәзмәсе, милли диаспоралар, тарихи һәм әдәби аланнар да урын алган иде. Балалар өчен махсус уеннар мәйданчыгы эшләде. Бәйрәм кунаклары шулай ук төрки халыкларының милли уеннарында, мастер-классларда бик теләп катнашты. Ел сайын ишетеп белә идек. Быел беренче тапкыр килдек менә. Туганнар чакырды да. Күреп китегез дип килдек менә. Бик матур бара, бик ошый безгә. Яш вакытта Бернең таудан, Бишкайын тавыннан Шатыртау күренеп торады. Һәр вакыт кызыгып торады. Менә бисмилла беренче тапкыр килдем. Бәйрәм белән катлым бар ознакайларны, кунакларны. Без бу фестивальгә кызыксынып килдек, чөнки ык буендан инде кешеләр яшиләр микән, Ознакай халкын инде микән дип беренче мәртәбә фестивальнең оештыру өлеше бик матур, бигрәк тә кириш пролог ошал инде бик матур, бик җиренә җиткереп эшләнгән. Гомумән урнашкан урыны Шатыртау дип ишетеп беләбез, әле килеп бер дә күргәнебез юк иде. Ә бүген шушы матур күренешне күрергә насыйп булды. Татар эстрадасының якты йолдызлары Гөлдания Хайруллина һәм Раул Галиев чыгышлары бәйрәмгә тагын да ямь өстәде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.